бергә җыелдык. Ул махсус хәрби операциядә батырларча һәлак булды. Бу югалтуга бер-беребез дә битараф кала алмый, без кабатланмас. Егетне югалттык, аның туган иле алдындагы антына ахыргача тугры калу югары хөрмәткә һәм уллыкка лаек. Ул үзенең гомерен илебезнең азатлыгы, халкыбызның имин тормышы өчен корбан итте. Иресле гомере ватанга хезмәт итү үрнәге булып тора, аның турындагы якты истәлек йөрәкләребездә мәңге калачак. Илебезнең батырына мәңгелек бар. Татарның Нурия апа, Илебезнең туганнары, якыннары, дуслары, Апас муниципаль район исеменнән безнең тирән кайгыны кушабыз. Кабер якты туфраклары җиңел булсын, куан дугаларыбыз Ходай Тәгалә кабул итсен. Һәрберебезгә мәңгелек истә калсын. Бу җәннәттә булсын.